Гомер агышында адам баласы нинди генә бәйрәмнәр каршыламый. Ә менә бер кайчан да ынтылмый торган гүзәл мизгел, анысы балик булган көндер, дуслар. Бүген тәүге чәчкәбез, алтындай алмабыз, күз нурыбыз, татлы кызыбыз Салихова Эльнара Рафаэлевна 18 яшьлек матур туган көнен каршылый. Әлеге искитмәле вакыйга белән чын күңелдән аны әтисе Рафаэль Мунирович, әнисе Руфия Ракиповна, сеңле Рената, әбиләре Найля Абдуллахатевна, Гөлфия Расимовна котлап, җылы теләкләребезне юллыйсыбыз килә. Йөрәгебезне üzгән балабыз безнең. Шул кадәр кайнар хисләр били бүген безнең күңелләрне. 18 ел элек әле үзебез дә бала гына идек төсле. Беренче тапкыр әти-әни булу бәхетен аңлатып та бетерелмәслек. Күкрәгемә шушы нәни җимешемне кысып, чын мәгънәсендә хатын-кыз бәхете татыдым. Ак биләүләргә бәйләп өйгә алып кайткач, әткәңнең куанганын, күкләргә дә горурлыгыннан шиергә әзер булганын бүген дә күз алдыма китерәм. Ике әбиең, бабаң өчен алтын хәзинәсе булдың. Бакчадагы иң күркле чәчкә сыман, сине бар җил давылдан ышыклап, кадерләп кенә үстердек. Син дә куянчыгыбыз сынатмадың. Кечкенәдән үк бик сәләтле, бик акыллы, тәүфыйклы кыз булып үстең. Балалар бакчасыннан тотынып, мәктәптә дә иң актив укучылар рәтеннән йөрдең. Төсе дә, буе да килгән дияләр синең турында. Шул чак безнең горурлык бер кайда сыймый. Җырларга дисәң җырларга, биергә дисәң биергә бик матур булдырасың. Укыганда да без синең белән авырлык күрмәдек. Үз тырышлыгың белән бар фәннән дә белем алдың. Параллель рәвештә балалар сәнгать мәктәбенең дә алдынгы укучылар рәтеннән булдың. Үзеннән соң туган сеңелең өчен бар яклап үрнәк булдың, кадерлебез. Апа-сеңел бәхете татыган кызларыбызга карап без дә бик шатланабыз. Сез Алла теләсә бер генә дә ялгыз булмассыз бу тормышта. Үзеңнең шәфкатьле йөрәкле булуың сәбәплеме? Алдагы укуыңда да медицина тармагын сайладың. Олы йөрәкле белгеч булуыңны без алда сиземләп яшибез һәм сиңа балабыз, олы өметләр баглыйбыз. Ике әбиең дә синең һәрбер кунакка кайтуыңны зарыгып сагынып көтеп алалар. Син өйгә килеп керүгә болытлы көнне дә кояш чыккандай була. Мәхәббәт җимешебез безнең. 18 яшь, ул йылдызлар көктән тотып ала торган дәртле мизгел. Бу саннар ике тапкыр кабатланмас. Әлеге яшьлегеңнең кадерен белеп, һәрбер көннән ям һәм тәм табып, алда типтереп яшә кызыбыз. Нинди генә авырлыклар алдыңа килмәсен, без синең артыңда ике фәрештәң булып, һәр чак саклап һәм яклап торырбыз. Укуыңда уңышлар юлдаш булсын, яннарыңда чын дуслар гына торсыннар, алда ыллы мәхәббәтеңне очратып, хатын-кыз бәхете дә татырга язсын. Һөнәреңнең чын белгече булып, бер кайчан да тирес адым ясамыйча, горур килеш атла. Без сине балакаебыз, бик яратабыз. 18 яшь, күз салыгыз, нинди матур чәчкәбез, үсеп җиткән каярада шушы тәтибәпкәбез. Сыкланырлык йөзең синең, бик матур адымнарың, бәхетле генә булыгыз, балалар алтыннарым. Кызым тугач шатланыштык, олы гаиләбез белән, сөенеп туя алмады дус туган, күрше-күлән. Бүген дә Эльнарабыз бит күпләргә үрнәк бала, әбиләрең бүген сиңа тик бәхет теләп кала. Әти-әни өчен бала һәр чак кечкенә кала. Синең өчен бүген кызым йөрәкләр канатлана. Кытлы булсын туган көнең, балик булган бәйрәмең. Җыр белән кабул итеп ал җылы теләк бәйләмен. Кадерле Эльнара, якыннарыңның бар җылы теләкләренә дә бик теләп кушылабыз. Алда да бәхетле булып яшәргә язсын. Бәхет кошым, син Худайдан бүләк булдың, сөюебез агачына килеп кундың. Ай арада үсеп җиттең март кояшым, нечкә билле, дулкын чәчле кыйгач кашым. Кызым, кызым,
Таң йылдызым, бәхет құшым, сен болғанға балқып тұра бар тұрмышым. Хыял уйлар һәр вакытта аклансыннар, фәрештәләр сакласыннар, якласыннар. Кызым, кызым, таң йылдызым, бәхет құшым, сен болғанға балқып тұра бар тұрмышым. Хыял уйлар һәр вакытта аклансынар, фәрештәләр сакласыннар, якласынар. Фәрештәләр сакласыннар, якласынар. Әлдә истә сиңа карап сокланганым, кочагымда иркәләнеп йоклаганың. Үскән сайын гүзәллегең арта барды, тырышлыкны, уңганлыкны тарта барды. Кызым, кызым, таң йылдызым, бәхет кошым, син булганга балкып тора бар тормышым. Хыял уйлар һәр вакытта аклансыннар, фәрештәләр сакласыннар, якласынар. Кызым, кызым, таң йылдызым, бәхет кошым, син булганга балкып тора бар тормышым. Хыял уйлар һәр вакытта аклансынар, фәрештәләр сакласынар, якласынар. Фәрештәләр сакласынар, якласынар. Алда юллар, ак юлларың булсын ачык, тормыш дәртең күңелеңнән торсын ташып. Әти-әни, туганнарың гел янәшә, максатыңа гел ирешеп гөрләп яшә. Кызым, кызым, таң йылдызым, бәхет кошым, син булганга балкып тора бар тормышым. Хыял уйлар һәр вакытта аклансынар, фәрештәләр сакласынар, якласынар. Кызым, кызым, таң йылдызым, бәхет кошым, син булганга балкып тора бар тормышым. Хыял уйлар һәр вакытта аклансынар, фәрештәләр сакласынар, якласынар. Фәрештәләр сакласынар, якласынар. Фәрештәләр сакласынар, якласынар.